Узган ел белән чагыштырганда быел кыш иртәрәк килү сәбәпле юлларны вакытында алданрак чистартып торырга кирәк. Быел Татарстанда барлыгы шуның белән 9 подрядчы оешма шөгыльләнәчәк. Барысы да төгәллек белән башкарылачак дип ышандыралар. Һәр хәлдә әлеге ширкәтләр ышанычлы дигән исемлеккә керә. Оешманың намуслы булуы да, бюджет акчасының урынлы тотылуы да мөһим. Мисал өчен, соңгы 6 елда Әлки районында подрядчы оешма эшләр урынына юлны район хакимияте хезмәткәрләре чистартканы ачыкланган. Бу хәзер ришвәтчелек буларак карала. Мондый очраклар булып тора. Моннан якынча 10 ел элек тендерда җиңгән оешманың барлык юлны чистартырдай техникасы булмавы да билгеле. Татарстан транспорт министры сүзләренчә, хәзер мондый намуслы ширкәтләр юк дәрәҗәсендә. Җә безнең рәттән чыгып китәләр инде алар. Biz алар белән boş эшләмибез. Инде үз ягына защита тапса, төшлеген сөйләп бирсә, әлбәттә эшләрбез андый кешеләр белән. Хәзер юлларны чистартучы оешмаларны алдан тикшерәләр. Конкурс алдыннан оешманың мөмкинлеген бәялибез, ягъни аларның әзерлеге, юлны чистарту мөмкинлеге карала. Узган тәүлектә Казаннан 15 мең тонна кар чыгарганнар. Беренче тапкыр башкалада кар шулай күп яуды. Урамнарга 343 эшче һәм 218 техника чыкты. Юлларга 1400 тонна реагент сибелгән. 5 подметает на разметание, одна подсыпает противоугольный материал Бионор. Кышкы чорда Татарстан юлларын 1157 техника чистартачак, 395 мең тонна бозны эретүче кушылма әзерләнгән. Бураннар вакытында җылыныр өчен 67 махсус урын булдыру каралган, ләкин федераль трасса белән чагыштырганда быел Казан юлларын чистартыр өчен акчаны 2 тапкыр азрак бүлеп биргәннәр. Безнең тарифлар соңгы тапкыр 2016 елда күтәрелгән иде. Федераль трасса белән чагыштырганда Казанда юлларны карап торыр өчен 2 тапкыр азрак бүленә. Гәрчә шәһәрдә эш күбрәк, юлдан карны көрәргә, аннары төяргә, төнлә станциягә ташырга кирәк. Гомумән алганда пандемия юл хуҗалыгына йогынты ясамый калмаган. Быел бу тармак өчен бюджеттан 38 миллиард сум бүленгән булса, киләсе елга 26 миллиард кына исәпләнгән, ягъни 12 миллиард сумга азрак. Без бюджетны кимеде дип әйтергә дөрес булмас ул. Вакытында акча булганда артыграк мөмкинлекләр бар иде. Бүген бюджет безнең менә юл карары буенча бюджет зурая. Федераль бюджет ничек тулыр, безнең региональный бюджет ничек тулыр. Киләсе елда иң зур эшләр дип Зур Казан бөҗрасында эшне дәвам итү һәм М12 трассасын төзергә кирешү булачак. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.